Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Афганистаннан Совет гаскәрләре чыгаруга 37 ел. Батыр хәрбиләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Түбән Кама төзелешенә, тарихына һәм үсешенә зур өлеш керткән легендар шәхес. Евгений Королев исемен йөртүче политехника көллиятендә хәтер митинг узды. Яңа килешү Түбән Кама автопаркында атом электромобиле барлыкка киләчәк. Татар халкының бийек улының туына 120 ел. Муса Җәлилнең шигырьләре бигүш имзаларны мәктәп бездә дә ярты укыйбыз. Төрле конкурслар уза. Түбән Камалар каһарман шагыйрьне искә алдылар. Һәвәскәрләр белән бергә профессиональ спортчылар. Россия чаңгы юллары ярышында 5000 артык кеше катнашты. Афганистаннан Совет гаскәрләрен чыгаруга 37 ел тулды. Кан кыйгыч бәрелеш 10 елга якын дәвам итте. Анда 15 мең кешенең гомере өзелде. Шулар арасында Түбән Кама егетләре дә. Каһарманнарны хәтер митингта искә алдылар. Сугышчы интернационалистлар һәйкәле янында йөзләгән кеше җыелды. Шәһәр җитәкчеләре, солдатларның гаиләләре, хәрби хәрәкәтләр ветераннары. Күзләрендә яшьләр, йөрәгендә сагыш кайгысы, кулларында портрет. Фәния Вәлиева Афган сугышында энесен югалткан. Гаделфәнил Гыйльманов 18 яшендә хезмәт итәргә китә. 1 елдан соң аның үлеме турында кайгылы хәбәр килеп ирешә. Искә алу көне сеңелем шулай дип уйлыйм инде мин. Шул елда киткән 37 ел бит инде хәзер киткәнгә. Бу яшьләргә дә кагылайны сеңелем күрсеннәр иде. Ничек менә нитеп барып кайтып хезмәт итеп менә шулай итеп безне саклыйлар инде алып 15 февральдә Совет гаскәрләрен Афганистаннан чыгаруга 37 ел тулды. Кан кыйгыч бәрелеш 10 елга якын дәвам итте. Түбән Камадан 1000-нән артык егет чакырылды. Шуларның 30-ы кире әйләнеп кайтмады. Һәрберсен исемләп искә алдылар. Капитан Филиппов Александр. Гвардия младший сержант. Плотников Владимир. Bugün iseliklikken biz çarşabız, imtaşlar bilen, Afganislar. Хәтер митингына йөзләгән кеше җыелды. Түбән Кама мэры Радмир Биләев әйтүенчә, хәрби хәрәкәтләр ветераннары бүген дә сафта. Алар гуманитар ярдәм җыю, аны махсус операция зонасына илтеп тапшыру белән шөгыльләнәләр. Иң активлары сугышчан туганлык алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнде. Иске алу чарасы матур гадәт буенча һәйкәлгә чәчәкләр кую белән тәмамланды. Тик якын кешеләрен югалткан шәһәрдәшләр таралышырга ашыкмадылар. Каһарманнар исемнәре мәңгеләштерелгән мемориаль такта янында әле озак вакыт баш иеп тордылар. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Түбән Камада социалистик хезмәт герое, тасырның от казанган төзүчесе Евгений Королевны искә алдылар. Аның исемен йөрткән политехника көллияте каршында хәтер митинг оештырылды. Аннан соң шәһәрдәшләр легендар төзүченең каберенә чәчәкләр салдылар. Евгений Королев 1963 елда Түбән Кама төзелешен җитәкләгән һәм шәһәргә 38 ел гомерен багышлаган шәхес. Шул елларда берничә нефть-химия гиганты, шин заводы төзелә, яңа ТЭС турбиналары файдалануга тапшырыла. Шулай ук меңләгән квадрат метр торак, мәктәпләр, хастаханәләр һәм балалар бакчалары салына. Түбән Кама мәгариф идарәсенә яңа җитәкче билгеләнде. Рөстәм Хуҗинны эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Түбән Кама мэры Радмир Биләев тәкъдим итте. Ул Яр-Чаллыдан 2025 елда Яр-Чаллы дәүләт педагогика университетының индустриаль педагогика көллияте директоры вазифасын башкарган. Моңа кадәр 5 ел җирле мәгариф идарәсен җитәкләгән. Шулай ук Рөстәм Хуҗинның 2 мәктәптә директор, яшүсмерләр клублары системасында, мәгариф идарәсендә һәм яшьләр үзәгендә эшләү тәҗрибәсе бар. Исегезгә төшерәм, 2021 елдан 2026 елга кадәр Түбән Кама муниципаль районы мәгариф идарәсе җитәкчесе вазифасын Айдар Гарифуллин башкарды. Эштән киткәч, ул Казан инновацион университетының Түбән Кама филиалы директоры итеп билгеләнде.
Түбән Кама автопаркында атом электромобилі барлыққа келешек. 60 еллык юбилейін билгеләп үтүче Түбән Кама шәһәр транспортының яңа чорына аяк баса. Ил күләм атом электромобилен сатып алу планлаштырыла. Бу хакта Радмир Биләев Telegram каналында язып чыкты. Хәзер Кама җәмгыяте белән килешү имзаланган. Ил күләм чишелешләрне хуплап, без транспорт системабызны үстерүнең яңа юнәлешен формалаштырабыз дип ассызыклады Түбән Кама мэры. Проектны алга этәрүдә Дәүләт Думасы депутаты Айдар Медшин уңай фикерен белдергән. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Түбән Камада Муса Жәлилнең юбилейын билгеләп үттеләр. Татар халкының бийек улының тууына 120 ел. Төп бәйрәм чаралары Лимаев мәйданында узды. Шәһәр җитәкчеләре, мәктәп укучылары, язучылар, китапханәчеләр каһарман шагыйрьне искә алып, аның һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Шигъри митингта безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Кыз авырды. Тәне үрт шикелле. Сулыгып тибә йөрәге. Ғажиз қалды доктор. Ауру қызға бір дару да файда бермәді. Сөмбел Бикчәнтәева дару шигырын укый. Бүген Муса Жәлилнең иҗат җимешләре аеруча матур яңгырый. 15 февраль каһарман шагыйрьнең туган көне. Ул 120 ел элек дөньяга килгән. Миңа Муса Жәлилнең шигырьләре бик ошый имзаларны мәктәп бездә дә яртып укыйбыз. Төрле конкурслар уза. Мин Муса Жәлил белән горурланам һәм шулай ук шигырьләрен укып, ятлап, эшлисем, дәвам итәсем килә. Муса Жәлилнең шигырьләре һәр кемгә бала чактан таныш. Әсирлектә иҗат ителгәннәре бөтен дөньяга билгеле. Алар моабит дәфтәрләрендә тупланган. Бу 93 шигырьдән торган 2 блокнот. Батыр йөрәкле әдип төрмәдә җәзалап үтерелгән. Аңа 38 яшь булган. Монда искаларга кирәк. Муса Жәлил үзенә түгел, аның белән биләле. Тагын 10 кеше, шундый ук җәзаны күргән. Шундый ук пленда шул эшләр эшләгәннәр. Шулай ук китаплар язганнар, шулай ук шигырьләрне таратканнар. Шуңа күрә без Муса Жәлил аркылы менә шушы Габдулла Алиш, Курмаш һәм башка бик күп язучыларны искә алабыз дип чамаларга кирәк. Безнең халык ул вакытта, ул сугышта бик күп героизм күрсәтеп, үзебезнең татар милләтеннән икәнен тасвирлаганнар. Әмме калам калган, яклаған ул дусны, ватанны, жәлләт балтасы да җиңә алмаган. Шигъри митингка дистәләгән Түбән Камалы җыела. Шәһәр җитәкчеләре, аксакаллар, китапханәчеләр, язучылар, мәктәп укучылары. Алар милләтебезнең йөзе кошы булган шагыйрьнең һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Радмир Биләев билгеләп үткәнчә, шагыйрьнең юбилей елында шәһәрдә күп санлы чаралар үткәреләчәк. Шуларның берсе 26 февраль көне узачак. Үткәрү урыны халыклар иҗаты йорты. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, НТР яңгылары. Түбән Камада узган Россия чаңгы юллары ярышында 5000-нән артык кеше катнашты. Стартка һәвәскәрләр белән бергә профессиональ спортчылар да чыкты. Булар мәктәп укучылары, студентлар, предприятие хезмәткәрләре, ветераннар. Ярыш Батыр комплексы территориясендә узды. Җиңүче һәм призерларны Түбән Кама мэры бүләкләде. Радмир Биләев билгеләп үткәнчә, халык сәламәт яшәү рәвеше алып барсын өчен спорт өлкәсендә күп эшләр башкарыла. Бу бәйрәмдә бер 20 ел участвуем. Бәйрәм бик күңелле, яшьләр бик күп. Безнең яшьләргә бик өметебез зур. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Буңга менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.